Республикада яшәүче төрле халыкларның милли бәйрәмнәрен бөтен Россия күләмендә зурлап үткәрү матур традициягә әйләнде. Әгерҗе районының Кадырәк авылында Мари халкының Симек бәйрәме тамашасына да бөтен илдән меңләгән кеше җыелды. Жылы җәйге яңгыр яуып торганда күмәк бейеп алдылар. Симек мариларның иң яраткан бәйрәмнәренең берсе. Гадәттәгечә, аны Пасха узгач 7 атнадан соң Троицк бәйрәме атнасында билгеләп үтәләр. Туган тумачаларын кунакка чакыралар, милли ризыклардан сыйланалар, бер-берсенә кадер хөрмәт күрсәтәләр. Бу бәйрәм халыкның зур рухи хазинәсе. Это же весенний праздник, цветет все, растет все. Традиционный вот этот праздник, он пришел от наших предков. И мы бы хотели сохранить все, что связано с... Традицион бәйрәм безнең ата-бабаларыбыздан күчеп килә. Үзебезнең тамырларыбыз белән бәйле барлык байлыкны саклап калырга телибез. Ерак төбәктән кайтып, бәйрәмебездә катнашуыбыз бик куанычлы. Мәйданда Татарстан һәм Россия коллективлары катнашында концерт узды. Декоратив гамәли сәнгать, агачтан эшләнгән әйберләр, савыт-саба, милли кием салым, сувенирлар күргәзмәсе узды. Балалар өчен уеннар, төрле осталык дәресләре үтте. Теләүчеләр шүлмәк ясау, талдан әйбер өрү, чигү, милли ризыкларны әзерләү күнекмәләрен алды. Кунакларны кыймак, башка камыр ризыклары, үлән чәй белән сыйладылар. Бәйрәмдә марилар яшәгән Орча, Балташ, Алабуга, Кукмара, Менделеев, Мизәлә, башка районнар, Казан ышанлы вәкилләре актив катнашты. Мария Республикасыннан Морка күндем халык вокал һәм Шайра күндем Мари фольклор ансамбле чыгыш ясады. Аларга бәйрәм кунаклары кушылып җырлады. Күңелле тамашага Удмуртия, Башкортстан, Киров, Свердловск өлкәләреннән, Алтай краеннан да кунаклар килгән иде. Сегодня очень большая делегация, здесь и тувинцы, киргиз. Бәйрәмгә төрле делегацияләр килде, төрле халык вәкилләре җыелды. Бүген барысы да республиканың халыкларга бай булуы, төрле мәдәниятләр саклану белән соклануларын әйтә. Әгерҗе районы Симек бәйрәмен 3нче тапкыр уздырды. 2010 елда Мари мәдәнияте бәйрәме Бима авылында, 16 елда Күләгәштә һәм быел Кадырәк авылында үтте. Фарис Мөхәммәтов, Валентина Васильева, Татарстан яңалыклары.